Эфирден алықлар вақты студияда Лина Хасеншина. Район башлығы яңа ел каникулларына йомғақ ясады. Актив yol яратушылар қышында үйде отырмый. Рус ақташы яқташларына сәлем юллый. Яңа 2023 елның бірінші іш атнасы дәвам ете. Ел башы ғадәтті узған шыр нәтижелеріне бой була. Район башлығы Тимур Нугумановның ВКонтакте аккаунтындағы традицион туры эфирді яңа ел каникулларының ничек узуына бағышланды. Новый год – прекрасный праздник, повод побыть с семьей, пообщаться с друзьями. И очень радостно, что в нашем районе новогодние праздники прошли очень организованно, без каких-либо серьезных последствий, отклонений, как мы говорим, чрезвычайных ситуаций. Тимур Нугуманов яңа елның беренче эфирын котлаудан башлады. Эш атнасы белән башланган салкыннар темасына кагылып, ул бу көннәрнең калабыз өчен гадәттән тыш хәлләрдән башка баруын билгеләп үтте. Сүз уңайыннан Тимур Дмитриевич әлмәтләрне кызыксындырган сорауларны үз аккаунтларында алга таба да кабул ителәчәген, аларга барлык оператив хезмәтләр белән бергә хәл итәргә алыначагын да ассызыклады. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов указы белән 2023 ел милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Аның республикада яшәүче халыкларның телләрен, мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклау һәм үстерү. Шуңа күрә башланган ел тематикасы моның белән тыгыз бәйле булачак, диде башлык. Яңа елның беренче 8 көнендә Әлмәттә 26 сабый дөньяга аваз салган. Шуны 12се малай һәм 14-те кыз бала. Хочу искренне поздравить всех молодых родителей с этим прекрасным приобретением Нового года и действительно порадоваться нам всем, что 26 новых юных альметьевцев появилось на свет уже в эти дни, буквально праздничные дни. Дай Бог им крепкого здоровья и большой красивой и долгой жизни. 29 декабрьдә Әлмәт муниципаль районының яшьләр бистәсендә яңа фельдшер-акушерлык пункты куллануга тапшырылды. Ул республика программасы нигезендә мөмкин булды. ФАП заманча медицина җиһазлары белән җиһазландырылган һәм медицина ярдәмен күрсәтүнең барлык стандартларына туры килә. Бу программа нигезендә агымдагы елда Зәйшишмәдә яңа ФАП төзү планлаштырыла. 2022 елда Әлмәт муниципаль районы мәдәният идарәсе федераль бәйге президентның Креатив индустриялар фонды проекты җиңүчесе булды. Проектны гамәлгә ашыру кысаларында 2023 елда беренче балалар сәнгать мәктәбе базасында Креатив индустриялар мәктәбе төзү планлаштырыла. Ул инженерлык лицей бинасында урнашачак. Моннан тыш нефтьче мәдәният сараенда Татнефть компаниясенең Креатив пространство Библия-нефть проекты буенча китапханә капиталь төзекләндереләчәк. Туры эфирның кунагы перинаталь үзәкле Әлмәт балалар хастаханәсе хирургия бүлеге мөдире Кирилл Булатов. Ул Луганск өлкәсенең Лисичанск каласында командировкада булып, андагы балаларга медицина ярдәме күрсәтеп кайтты. Кирилл Романович белән сөйләшүдә шул хакта барды. Бердәм Россиянең Ознакай җирле бүлеге балалар бакчасына уенчык бүләгит акциясын ел сайын уздыра. Быел да бу матур гадәтне дәвам итеп Ознакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин һәм депутатлар корпусы учреждение һәм оешма җитәкчеләре исеменнән барлык балаларны, ата-аналарны яңа ел белән котлап, балалар бакчаларына уенчыклар бүләк итте. Илмира Шәрифуллина тулырак. Мондый акция бары тик Ознакай районында гына уздырыла. Әлеге программа кысаларында районның 55 балалар бакчаларына быел бүләкләр тапшырылачак. Шәһәрнең 14-нче балалар бакчасында кунакта бүген район башлыгы белән бергә Дәүләт Советы депутаты Рөстәм Мөхәммәдиев та булды. Әле бу хәлне утренникта озак иттереп утырган юк әле. Карадык, ял иттек. Шундый позитивная энергетика балаларыбыздан татар телендә дә, рус телендә дә матур иттереп чыгыш ясадылар, җырладылар, биеделәр, күңел ачтылар. Кунак абый-апалардан матур уенчыклар кабул итеп алган кичкенәләрнең сөенеченә чикләр булмады. Мәктәпкәчә учреждение коллективының биредә тәрбияләнүче сабыйларның шатлыгына әти-әниләр дә кушылды. Бу бүләкне алып килгән җитәкчеләргә бик зур рәхмәтле. Алда да шундый акциялар булса, булыр дип бик ышанып калабыз. Бүген безнең садикта тантана яңа ел бәйрәме. Бик зур рәхмәт безнең балаларны шундый матур бүләкләр белән сөендергәннәре өчен, сөендергәнегез өчен. Нәниләр җитәкче абыйларына рәхмәт сүзләрен үзләренең җыр биюләре, шигырьләре аша белдерде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Яңа ел яллары гаилә традицияларын булдыру һәм гаилә белән вакыт уздыру өчен дә менә дигән вакыт. Күпчелек балалар һәм ата-аналары ял итәләр, шуңа күрә якыннары белән күңел ачу теләге барлыкка килә. Без Ян Шоңгы комплексында актив ял итүне яратучылар белән аралаштык. Оля Берамалова дәвам итә. Ирина, Дина һәм Марина республиканың төрле шәһәрләреннән килделәр. Алар гаилә белән каршылаган яңа елда ял итүдә күңеллерәк дип шутлый. Вот приехали покататься с Челнов, с Нижнекамска сюда, в Ян приехали. Самые классные горки здесь. Хороший подъемник сегодня и погода прям замечательная. Сноуборд һәм чаңгы яратучылар арасында ерактан килүчеләр дә бар. Туралы Амирзаков гаиләсе белән Казахстаннан 400 километрдан артык юл узып килгән. Отпраздновали Новый год у себя в Казахстане. Яңа елны үзебездә Казахстанда, Уральскида бәйрәм иттек. Аннан чаңгы шуы өчен, актив ял итү өчен монда килдек. Ян турында без интернеттан белдек, инде берничә тапкыр килгән бар. Безгә монда бик ошый, бик яхшы юллар, актив ялны яратабыз һәм бирегә бик теләп киләбез. Поэтому активный отдых мы любим и приезжаем сюда с удовольствием. Ян тау чаңгысы комплексы Татарстан Республикасының көньяк-көнчыгышында, Әлмәттән төньякка таба 10 километр ераклыкта Поташная Поляна авылында урнашкан. 2004 елда ачылган курорт ял итү, урман пейзажларына соклану һәм тау буйлап йөрү өчен искиткеч урын. Хәзерге вакытта комплекс территориясендә төрле катлаулыктагы 7 яктыртылган тау чаңгысы трассасы бар. Һәркем үз әзерлек дәрәҗәсе буенча курс сайлый ала. Кыш безгә гаилә белән актив ял итү өчен бик күп мөмкинлекләр бирә, ләкин үз сәламәтлегегез турында да онытырга кирәк түгел. Моның өчен тышка чыгыр алдыннан җылы итеп киенергә, экипировканы алдан кайгыртырга кирәк. Оля Байрамалова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Батыр райондашларыбызны хөрмәтләп, мобилизацияләнгәннәргә һәм аларның гаиләләренә багышлап Рус Акташында бокс турниры узды. Максатчан һәм тырыш спортчылар боевое братство призлары өчен көч сынашты. Рингта узган очрашуларны карарга без дә барып кайттык. Акташта бокс секциясы инде 20 ел эшли һәм төрле ярышлар биредә еш уза. Тренерлар Георг һәм Марсель Агазарян бер дөнья чемпионы 5 спорт мастеры, 12 спорт мастеры кандидатын һәм күп санлы беренче разрядлы боксчылар үстергән. Ләкин алар өчен бокс чемпионнар чыныктыру урыны гына түгел. Беренче чиратта алар әйбәт, сәламәт һәм максатчан кешеләр үстерә. Мы постарались, чтобы нашу молодежь поднимать дух, настроение и общую физическую подготовку. Кубки и сладости детей, это поздравить и Новый год однозначно, и такое взаимопонимание, и соревнования, и Новый год, и призы боевое братство. Бокс буенча узган республика турнирында төрле авыл һәм шәһәр спортчылары катнашты. Араларында Жәлил, Бүгелмә, Әлмәт боксчылары да бар. Чтобы у нас был сильный дух, чтобы никого не боялись, защищали родных, братьев, сестер. В этом бою победа присуждается боксеру синего угла. Чыннан да, бокс балаларга физик яктан үсештә һәм сәламәт булырга ярдәм итүче спорт төрләренең берсе. Төрле сәбәпләр аркасында тренировкаларга барасы килмәсә дә, көчле көндәшкә каршы рингка чыгу алдыннан бераз курку дулкынлану булса да, рингта бирешмәгән кеше тормышта да уңышка ирешә. Авылда узган бокс турниры хәрби операциядә катнашучы якташларына багышланган иде. Бүген Украинада 24 рус якташы ир-егете хәрби хезмәттә. Аларның 12се үз теләге белән, 12се өлешчә мобилизация буенча киткән. Әтиле уллы Марсель һәм Георг Агазарянларда шөгыльләнүче боксчылар гына Әлмәт данын еракларга таратмый. Калабызның юность спорт мәктәбендә һәм Дивон бокс клубында шөгыльләнүче Артем Бормотов иле безнең юниорлар җыелма командасы составында 5 гыйнвардан 27-сенә кадәр Кисловодск шәһәрендә өйрәнү шөгыльләнү чараларын уза. Спортчының тренерлары Раджив Низамеев һәм Сергей Бормотов. Бу көннәрдә футболчылар өчен дә рәсми матчлар башланды. 2023 елгы Татарстан Республикасы кышкы чемпионатында иң беренче булып Әлмәтләр Түбән Кама командасы белән уйнады. Нефтехимик белән очрашуда җиңү Калабыз футболчыларына 3 очко алып килде. Бүген елның 3-нче генә эш көне булуга карамастан, Әлмәт хоккейчыларының инде 5 матчы узды. Югары хоккей лигасында уйнаучы Нефтяникның 2023 елда 3 уены булды. Санкт-Петербургта СК Нева белән очрашуда Бәхет Буз хуҗаларына елмайса, Динамо белән очрашу Әлмәт хоккейчыларының җиңүе белән тәмамланды. Төмәндә узган Нефтяник Рубин очрашуы шулай ук Буз хуҗаларының безнең хоккейчылардан өстен булуы белән тәмамланды.
Әлмәтнең яшьләр хоккей лигасында уйнаучы Спутник командасы яңа елны җиңүдән башлады. Юбилейный спорт сарае бузында узган очрашуда Красноярский Рыси командасы 5-1 исәбе белән җиңелде. 10 һәм 11 гыйнварда Әлмәтнең Спутнигы Түбән Новгородта Чайка командасы белән уйный. Беренче уен 5-3 исәбе белән Боз хуҗаларына уңыш китерде. Бүгенге очрашуның кем файдасына тәмамланганын киләсе чыгарылышта белерсез. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.